түрклер дәрәҗәди 35 градус кояшта инде ул. Менә иртәгә булачак көн ул менә шул булган вакыйгалар белән чагыштырсаң бер-берсенә охшаган бер мизгелләре бар. Монда шушы майданда кызу булды. Тик аны кызу булды теге дәрәҗә шул температура ягыннан түгел, сәяси яктан кызу булды. Шушында мәсәлән 90-нчы елларда азатлык дип еш митинглар җыйладыр. Хатта мин әле 97-нче елны август ахырында кайткан идем. Кавказны урап, инвалидлар белән бергә машиналарда. Шунда да инде август ахыры бит. Шушында суверенлык кабул иткән декларация. Суверенлык хакында декларация кабул итүенә күпме шунда 5 ел тулдымы? 6 елмы? Шушында менә әнә теге өстән дә шуннан чыгыш ясадылар кайсылары. Халык азатлык дип кычкырдылар. Аның алдыннан ничә ел элек атна сайын, әллә якшәмбе сайын шушында җыйладыр бик бу халык. Ерактан инде әллә кайдан килгәндә ишетәдер шу азатлык дип кычкырган. Шуңа күрә бәлки аны азатлык дип атаганнар шушы майданны азатлык дип. Казанда ул Ирек майданы, аның инде исеме күптән инде Ирек майданы дигән. Аны турында инде теге урыс телендә бар бер анекдот, аны кальк ясаганнар да. Бер әби килгән дә ничек табырга ди Ирек майданын ди. Ягъни площадь шул теге свободамы нәрсә ул ди Ирек майданын ничек. Менә биди ширина на длину что ли помножить дип шул мазаклап. Анда бар как антым инде не дидер, как площадь Ленина что ли. Шулай ширину на длину помножить дип. Бераз сайрак. Иртәгә безнең инде шул мөстәкыйльлек игълан иткән декларациясының киләчәк шул елы була инде. 91-нче, 92-нче, 91-нче елны урысча әйтмәкче союзный статус алдык. Беренче каналдан хатта программа «Время» Марҗа имеш нитте шулай. Андреева булдымы, урысча әйтмәкче язвительно. Бара-бара һәр авылда инде суверенитет игълан иттердек. Имеш без Советлар Союзында бер без мәсәлән Әрмәнстан, Аястан диләр инде безгә дә ярый инде әйтергә алайса. Алар үзләре Аястан ди, мәсәлән Прибалтика 3 җөмһүрияте, мәсәлән Латвия, Эстония, тагы кайсы ниләр? Кыргызстан дисә дә була, мәсәлән Молдова. Беләсез, шуларны аларның янында без алда барадыр. Мин әле менә Истанбулда Прибалтикадан кемдер белән очраштым да, белеп алдым да, кибеттә әйтәм. Беләсезме, Советлар Союзы чорында без сезне өчәүгезне бергә алса, без шул безнең урысча әйтмешле валовый продукт буенча без сезгә караганда алда барадыр. Белдем ди, беләм ди. Инде чагыштырсаң, хәзердә минемчә шулай булыр. Чөнки ел сайын 1 триллион сум акча табыла. Төрле менә бу нефть табып, нефтехимия, кораблестроение, мәсәлән, вертолетостроение. Инде аны безнең Татарстан җитәкчеләре әйткән 82% имеш китә салым, ягъни налог имеш. Бер өлеше кайта инде аны. Аны
хак сүз булырга тиеш. Урысча әйтмешли, надо отдать должен справедливости, гаделлеккә. Инде ничек дип татарча анда кальк ясарга инде матур гына. Урысча әйтмешли, крылатый выражение, мәле словосочетание шундый. Шул тәсен килә татарча аңлап булмый. Ничек әйтергәне матур гына. Вот, шуны әйтәсе килгән ие. Менә карагыз ничек мәчет анда. Урысча әйтмешли вписывается. 31 монда күрсәтә. Тегендә 35 ме? Кояшта бәлки. 29, иртәгә 30. День принятия декларации о государственном суверенитете Республики Татарстан. Инде матурлаганнар икән. İstanbul şəhərində anda бар Sultan Ahmet Zəngər мәчет yanında bir fontan бар. Минем карават üstündə bir зур фотография шунда да. Шунда буракта җәй көне бардык. Шунда иссі көн булды. Шуның фонтан астында тордым да, әйтәм, менә гүсел куйдым ишмәсәм, мәчеткә кирдек. Шулык кипте. Күлмәктә бит нәрсә кипте шунда. Мин шәра гүсел куймадым инде. Менә теге Урта Азиядан килгән кеше дә инде исселәп аякларын юып ятадыр. Кем белмим, Түбәтәй дип атыйлар, чөнки формасы шул Түбәтәй элек бизәгән булды ул. Хәзер инде сәүдә үзәге дип атыйлар инде. Түбәтәйке дип халык аны гел искә ала. Мине бер турист дип уйласыннар инде. Мин монда депутат булып йөрдем. Аның алдыннан журналист буларак мэринең утырыштагы үрчәйтмеш совещаниеларга йөридер, аларны мазаклап язадыр. Халыкка шул ушагандыр, шуңа тавыш биргәндер инде. Көтмәгән җирдә монда карагызны, әллә нарат, ширше түгел инде. Yok. Нарат кашан. А как называется порода? А? Сфинкс. Даже разговаривать умеет, да? Египетская кошка. Да, я видел на рисунках и на скальных изображениях пирамид, говорит, были. Они молились кошкам, говорит. Да. Бедный Вольсон обзывает тебя. Смотри, О, можно вот какие эти глазки. подсфинксы разрисовать. У меня помилки есть. Какие глазки у него. Номер диктуй. Bu GES менә күпер. Уң яктан менә ераграк, әзрәк менә күрсен, күпер шикелле кичкенә генә анда бар. Шул немешләр, немеш инде дип әйтәм. Шулар пленны эшләгәннәр. Беренче дөнья сугышында пленга ләгеп элеватор тавына юл менә. Аны Тәүбә мәчете еракта инде менә тигендә Тәүбә мәчете. Менә мин сезгә немеш пленнылар җитештергән менә ул. Якын төшерсә кызык инде, ну бер барганда төшерергә була инде. На крене едет, да на пути управляет. Ставит и едет. Ролик и какая-то доска, да? Да, и доска, как с ковёрами. Днем он не ездил. Видимо, боялся, что мешать будет. Он от пульта управляет. Да, по набережной, да. Вчера ехал он, по набережной ехал. Электромагазина. Тамамлап, шуны әйтәсем килә. Элек монда майданда азатлык дип кычкыралар иде. Инде хәзер Алла бирсә,